Все, başlıyoruz тогда, занавес. Режиссер командасынан соң сәхнәдә идеге спектакленең репетициясы башлана. Берәүләр ут көйләнешен тикшерә, икенчеләре оркестр әзерлеген карый, артистлар реквизитларны кулланып уйный. Премьерага берничә көн калды. İkinci teatrlarda адаптациялар эшләделәр. Шуңа күрә үз дастан ул оригинал текстта яңгырамый. Менә бу халык дастаны, нәкый сәнбәт җыйган менә халыктан төрле вариантлар, алар яңгырачак. Беренче күренештә тамашачыны Идегәй образы белән таныштыралар. Сәхнә уртасында көзгә әйләнә. Тамашачы да үзен күрә, Идегәй дә эчке кичерешләрен күзәтә. Төп рольне яшь артист Илнур Гарифуллин башкара. Дүрт ай репетицияләр, 20ләп катнашучы, һәрбер артистка костюм, Идегәй роли өчен генә дә 3 төрле кием әзерләгәннәр. Спектакльдә бердән-бер хатын-кыз ролен Яникәне Гүзәл Гайнуллина башкара. Иратлар гына булуы, аның үзе бер кызык бит әле ул. Мен көләм инде бу спектакльдә иң шибәр актриса мин дип. Бәйрәмгә килгән кебек киләм репетицияларга. Спектакль халык эпосы Идегәй дастаны буенча куелган. Ул Алтын Урда таркалу чорында булган тарихи вакыйгаларга нигезләнә. Дастанда бик күп сәхнә хәрәкәтләре бар, шуңа күрә барсында истә калдырып, авыррак бирелә. Чөнки ул шигъри формада бит, инде ак шигырь. Һәм шул вакытта бер туктаусыз хәрәкәт бара. Әсәрдән айырмалы буларак спектакльдә Сабантуй күренеше дә чагылыш таба. Бәйрәмдәге кебек үк спектакльнең кульминациясе милли көрәш. Олы буыннар үзләре белеп килсәләр, бу спектакльгә инде без таныштырырга тиеш мәктәп укучыларын һәм студентларны. Шушы әсәрдә инде бөтен тел ята безнең татар халкының. Шушы әсәрдә ята татар халкының язмышы, шушы әсәрдә ята татар халкының нинди көчле булуы. Тамашачы спектакльне 26-27 гыйнварда Тинчурин театры сәхнәсеннән карый алачак. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.